Сәлем дуслар. Сәлем дуслар. Без бүген Паркхаус сәүдә үзәгендә янәдән социаль эксперимент төшерәчәкбез. Бу социаль эксперимент нәрсәдән гыйбарәт? Әгәр дә сезнең яныгызда, сезнең алдыгызда берәр кеше хәлдән таеп егыла башласа, сез аңа ярдәм кулын сузыр идегезме? Без дә бүген Лилия Хаснулова белән нәкъ шуны тикшереп карарга булдык. Лилия, ничек синеңчә бүгенге социаль экспериментыбыз килеп чыктымы, уңышлы булдымы? Минемчә, бүгенге социаль экспериментыбыз Аллага шөкер бик уңышлы булды. Чөнки менә бүгенге эксперименттан без күрдек, кешеләр битараф калмый, ярдәм итәләр. Аллага шөкер. Шушы бик шатландырды шул хәл. Менә синең үзеңнең тормышыңда мондый хәл булганы бармы? Бер кешенең егылганын күргәнең бармы? Минем тормышта андый хәл булганы юк иде. Әмма дә ләкин мин үземнең хәлемнән килгәнне эшләр идем, шушы кешегә ярдәм итәр идем. Һәм инде булышыр идем инде. Дуслар, шушының белән бүгенге социаль экспериментыбыз тәмам. Миңа калса, бу социаль эксперимент белән без Казан халкының битараф булмавын ачыкладык сезнең белән. Инде сез дә үз чиратыгызда ярдәм кулын сузыгыз, битараф булмагыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.